Татар авыллары гадәттә әлеге авылга нигез салучының исемен йөрткән. Менә без бүген Самара өлкәсе Похвишнево районының 3-нче татар авылында. Монда 3 зур татар авылы бар. Шуларның берсе Мансур авылы. Бүген без әлеге авылны сезгә күрсәтәбез. Саумысыз, милләттәшләр. Тапшыруыбыз башыннан ук яхшы кәеф белән сугарылды. Бу позитив атмосфера авылга кергәндә үк сизелә. Аннан Мансур авылы халкы белән якыннан аралаша башлагач, бу рух юктан бар булмый икәнен аңлыйсың. Ул борынгыдан, тарихтан килә диярсең. Иң беренче булып Манаков дигән татар кешесе килеп урнашкан Әмәнәк урнысына. Менә бездә хәзер иске Әмәнәк бар, яңа Әмәнәк бар, шулай ук. Аның булган 3 улы. Берсе Мансур, Исхак һәм Абдулла. Аның Исхак дигәне күчкән җиргә хәзер Исаков дип атала ул, анда мукшылар торалар. Абдулла дигән Абдузавод булган, анда тоже мукшылар торалар. Өченчесе Мансур килеп урнашкан әлеге иске Мансур урнысына. Анда аның белән бергә килгәннәр инде ана мукшылар да, татарлар да. Шулай итеп күпмедер вакыт үткәч, Мансур дигән кеше килеп урнаша менә безнең яңа Мансур урнына. Монда бик караңгы урман була. Урманнар арасында безнең авыл бөтенләй яктан да урман белән капланган булган. Монда килеп урнаша да аның белән бергә дигәннән тагын да мукшылар да киләләр. Аннан соң күпмедер вакыт үткәч, булар бер-берсе белән сөйләшеп инде, мукшылар күчә иске Мансурга. Менә бездә мукшычы бар. Бу анда торган мукшылар. Татарлар иске Мансурдан татар урамыннан күчәләр. Безгә монда мукшы өчен дигәнгә инде мукшылар урнысына күчәләр. Шулай итеп хәзер анда 2 авыл инде, тегесе мукшы авылы гына булып кала, ә монысы татар авылы, чиста татар авылы булып калалар. Һәр авылда диярлек рухи байлык җитәрлек, тик аны кайча казып чыгарырга гына кирәк. Якын тирә авылларда, район үзәкләрендә төрле фестивальләрнең үтүе авыл халкын дәртләндереп җибәрә. Илмир әфәнде авыл эшен янып, көйеп йөргән кеше. Халык белән эшләү кайда да җиңел түгел. Ирекле тормыш сөйгән татар халкы белән тагы да авыррак. Тик акыл белән эшләгәндә һәр кемгә җай табып була. Бүгенге көндә Яңа Мансур поселениесенә 2 авыл керә, ул безнең Яңа Мансур авылы һәм Сосновка авылы. Сосновка авылында урыслар, чувашлар, мукшылар тора. Яңа Мансур авылында в основном татарларына тора. Бүгенге көндә бездә Мансур авылында 465 йорт, аның 90-сы буш йорт уже. Сосновкада 152 йорттан 50-се буш. Авыллар картая. Кеше тормыйндан. Кеше тормыйндан. Ну, балалар җиттә бар, кайтып китеп йөриләр, ну, бүгенге көндә 90 йорт буш. Ник авылда юкмыни? Безнең авыл районда иң ерак төшкән. Сукырычак кебек иң еракка кереп урнашкан. Яңа Мансурда иң иске мәчетләрнең берсе урнашкан. Бу төбәкнең дини һәйкәле булып тора. Хәтта советлар чорында да манара киселмәгән. Манара сүтелмәгән, манарын сүтмәгәннәр. Шул көенә тора, менә шул манара, менә хәзер бегин сикендән чык тора манара. Шул көенә такыда шулай тора ул. Ничек кенә булса да дәме, бу халыкта ниндидер мехрибанлык булган. Коммунистлар вакытында булса да аларның мехрибанлыклары булган. Ул менә 4-3 мәчетне юккаландырган инде берсен калдырганнар инде. 236 еллык мәчет манарасында. Совет заманнарында да алынмаган, ишелмәгән манара һәм әлеге манарага менеп без инде авылны күзәтеп һәм авылның
Başka meşitlerini de göre alabısalar indi. Yanarak meşitler. Авыл зур булу сәбәпле, аның икенче өлешендә дә мәчеткә ихтыяҗ туа. Гәрчә 96 елда төзелсә дә, аны яңа мәчет дип йөртәләр. 2 гасыр ярымлык мәчет белән чагыштырсаң, яңа инде. Авыл да инде бер генә мәчет иде безнеке. Шул мәчеткә инде халык бик авылыбыз зур, үзегез күргәнсездер инде. Бер иченнән икенче чына йөрергә картлар үзегез беләсез, авыр. Шунарга күрә бер исхутта инде җыелып, без киңәшеп бергә администрация белән шулай ният кылдык, тагын бер мәчет салырга. Материаллар биреп, администрациядан җир бүлеп, оформлять итеп инде авылның халкының кече белән беренче бурасын башладык, теге клуб артында, иске клуб артында. Аннан инде монда күчердек, үзебезнең әпәттәки шул картлар белән, авылдашлар белән, чит авыллардан да булышучылар күп булды. Шулай итеп, ниятебез Алланың ярдәме белән инде тормышка ашырынды, яңа мәчет ачтык. Элек-электән татар халкында дин әһелләре, остазлар, мәдрәсә укытучылары булып, авылның интеллигенциясын тәшкил итә. Соңрак дин кысырыклана башлагач, интеллигенция вазифасы укытучыларга күчә. 1922 елны Яңа Мансур авылында беренче башлангыч мәктәбе ачылган. Вагапов Кем Минукаевич бик зур хезмәт куйган шул мәктәп ачылу өчен. Ул инде бу авылда туып үскән, әнисе үлгәч, аны әтисе җибәргән Оренбург ягына, үзләренең туганнарына. Тормышы инде бик авыр булган, шәйханада эшләгән, ләкин белем алырга ул бик хыялланган. Һәм инде акчасын җыеп барган, аш булса да акчасын җыеп барган. Шулай итеп белем алгач, 1921 елны Кыям Минукаевич авылга кайта, һәм инде 22 елны мәктәп ачыла. Сез беләсез инде Идел буйларында 21-22 еллар ул бик коточкыч ачлык елы булган. Шуңа карамаста да балалар мәктәпкә йөргәннәр, чөнки мәктәптә ашату оештырылган булган. Тапшыруыбызда гримланган артистлар, алдан сөйләшенгән, язылган интервьюлар юк. Без авыл кешесен күрсәтәбез. Менә бергә 50 ел яшәүнең сыры нәрсәдә теге? Безнең вакыт булмады, мәктәптә көннәр буена төннәр. Безнең кайгыда бөтен балалар иде. Балалар, безнең ич баланы үстердек. Башта мәчәйдә тордык без 90 елга кадәр. 90 елда бери килдек. Минем дәдә дә тенснаш директор эшләде школда, аның хатыны да школда. Минем кайнанамның апасы да эшләде гомер буена. Әнинең апасы тоже школда эшләде. Я клемәйттәшем мәктәп эшләде, значит, да күрештеге ужадым. Мин килдем мәчәләйгә по направлению. Юллама белән Продолжать итә династияны. Татарларда обычно була мәхәббәт, татарларда аерылыш, талашу, нәрсә булырга тиеш түгел башыты. Булмады инде, талашмадыгыз. Булгандыр, конечно. Җиргә дә тигез түгел, бармакта да тигез түгел. Вот, дөньяда шулай. Но яраткач барыбер интәсен бит инде. Еллар буена, еллар үткәч мәхәббәт югаламы, кимиме, ничек? Югалмый. Үтеп барганда капкалары ачык иде. Миргазиян әфәнде хуҗалыгына килеп керү тарихы шулайрак булды дип әйтеп була. Аннан Мансур халкының ачык булуы, йорт-җирләрен күрсәтеп йөрүе, урамнан тотып алып өенә чакыруы гаҗәпләндерә генә түгел, шаккатыра. Кыскасы, авылда яшәп эшләп була инде, әйме? Тырышкан кешегә бөтен җирдә була. Авылда тем более була. Үзеңә эшлисең, үзең тырышасың. Барда үзеңә. Сезгә шул инде, әйме? Навозы да үзеңә, сөте дә үзеңә, эши безгә шамаса без тотмыйбыз да. Например, Джинау семьябыз белән малай Скатя Руслан тоже ата китә булыша шулай бына. Кешегә эшләгәнчә үзебезгә эшлибез диләр алар ике малайда. Ул үзеңә эшләгән бит ул яхшырак була.
yazmışlık sin atabında. Yalgışımı sınıla bağladım, yüreğimde sıyılıp geldim. Vakit bile gitti almadım, yaralkış bulup beni tartınıp, жылы зili жаннарның кете, бір-біріңе бәхеті бүләк етіп, яшәүгә дөньяда низите. Яралы кыш булып мені тартынып, жылы зili жаннарның кете, бір-біріңе бәхеті бүләк етіп, яшәүгә дөньяда низите. Ни дисәң дә авыл ул елгалар, күлләр, урманнар да түгел. Авыл ул шул җирлектә яшәгән халык. Халык булмаса, авылда була алмый. Мансур авылы нурлы авыл. Беренчедән, аның халкы шундый гади һәм ихлас. Икенчедән, урнашуының да сире бардыр. Яңа Мансур авылын янәшәсеннән тиз генә машинада ыжгырып узып киткәндә, гади бер авыл дип уйларга да мөмкин. Ләкин менә тышкы яктан гади булып күренгән авыл эченә кергән саен, ничектер аның хәзинәләре, аның серләре, бизәкләре ачылганнан ачыла. Менә өй, гади өй, керәсең, анда инде кунакчылык та, анда җыр да, моң да, һәм менә үзеңнең тормышыңнан бәхет табу да. Менә бу безнең һәм әлеге авылның аеруча ниндидер бер сыйфатын, менә шундый сыйфатын күрдек без. Тышкы яктан алар бик гади күренә, инде ачыла башласалар, аларга якыная башласаң, менә инде чын-чынлап әлеге авылның йөзен күрә башлыйсың. Без дә әлеге авылны сезгә күрсәтергә тырыштык һәм ниндидер йөзенең бер өлешен булса да күргәнсездер дип ышанып калабыз.